Бирегә менә шулай су юлы белән генә килеп җитәргә мөмкин. Спас районында урнашкан бу утрау турында күпләр белми дә. Әмма бу көннәрдә ул гөрләп тора. Бер төркем яшьләр бирегә җыелып аңа яңа сулыш өрә. Егетләрдән кимен куймый, Мария Павлушина булачак дизайнер. Архитектура фестивалендә катнашу өчен Новосибирскидан ук килгән. Пристань төзелешендә иң актив эшләүчеләрнең берсе ул. Уже построила несколько объектов. Агач объектлар төзелешендә катнашканым бар иде инде. Бу пристаньның каркасы тимердән булачак. Агач белән металлны тоташтырганда бераз кыенлыклар булды, әмма килеп чыга кебек. Егет-кызлар төзелештә генә катнашып калмый, объектларның проектлары да аларныкы. Эшне февраль аенда ук онлайн форматта башлаганнар. Барлыгы 17 кеше. Күбрәк тә булырлар иде. Пандемия сәбәпле Казахстан, Украинадан килә алмый калганнар. Объект представляет из себя трибуны. Монсы чираттагы төзелеш. Бу урында бик тиздән учак ягарга, җырлап кич утырырга мөмкин булачак. Ерак түгел генә 3нче объект балалар өчен күңел ачу корылмасы төзелә. Монда инде үзебезнекеләр тырыша. Бик кызык безгә монда. Сам процесс бик кызык. Егетләр, кызлар менә шундый палаткаларда яши, әмма биредә аларның бик аз вакытлары уза, чөнки иртәдән кичкә кадәр төзелештә кайнылар. Катнашучыларны ниндидер дәрәҗәдә Робинзон Крузо белән дә чагыштырып була, чөнки утрауда элемтә юк. Утрауда архитектура фестивале 2нче тапкыр үтә. Узган ел төзелгән объектларда өр-яңа кебек әле. Аларны төзекләндереп торалар. Катнашучыларның ел сайын осталыклары арта ди оештыручылар. Шуңа күрә объектларның да төзергә кыенрак булганнары сайлана. Еш син теориядә гына беләсең, ничек теге агач эшли, я ничек менә агач белән тимерне бергә катнашырга, ләкин практикада улалай теге уйлаганча эшләми. Булачак төзүчеләр утрауда бер атна дәвамында яшәде. Иртәгә алар объектларын төзеп бетерергә уйлыйлар. Монда җиңүче һәм җиңүчеләр булмаячак. Бу тәҗрибә туплау мәйданы гына. Спас районыннан Илгиз Шакуров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.